Сіз Яңа Гасыр каналында турдан тур эфирда Татарстан хәбәрләрен карыйсыз. Студиядә Илгиз Шәкүров, хәерле кич. Бүген безнең тапшыруда. Бүген Татарстан президенты якынлашып килүче 8 март уңаеннан мәгълүмати технологиялар һәм элемтә өлкәсендә эшләүче хатын-кызларны тәбрикләде. Цифра дөньясына гүзәллек истәүче ханымнар белән Динә Исамдинова да танышты. Ике аяксыз калган. Вас сразу же госпитализировали. Да, сразу госпитализировали, положили на вытяжку. Леногорск табибларын нәрсәдә гаеплиләр? Бу хакта тулырак Филүзә Хәмидуллина репортажында. Казан бистәләре язгы ташыны никадәр куркып каршылай. Өйләргә, хайваннарга кемнәрнең кышлары бар, аларда бик күп зыяннар көтеләр. Гадәттән тыш хәлләргә ничек әзерләнәләр? Беренче май бистәсеннән Руслан Хысынҗанов. Эльмира Кадырова Яманчир белән көрәшә. Предположительно, лейкоз дип әйттеләр инде. Анда да мәтем изелмәде, көтеп тордым, бәлки ялгыштыр ул. Аңа ничек ярдәм итеп була? Тулырак Шулпан Касыймова. Бүген Казан Кремлендә якынлашып килүче 8 март уңаеннан мәгълүмати технологиялар һәм элемтә өлкәсендә эшләүче хатын-кызларны тәбрикләделәр. Сез хезмәтегезнең катлаулы һәм җаваплы булуына карамастан, нәфис һәм гүзәл булып каласыз, диде президент Рөстәм Миңнеханов. 2022 ел Татарстанда цифрлаштыру елы дип игълан ителгән иде. Шул уңайдан беренче тапкыр тантанага шушы өлкәдә эшләүче ханымнарны гына чакырдылар. Элемтәчеләр, программалаштыручылар, IT белгечләр, хат ташучылар, 112 хезмәтендә эшләүчеләр. Цифра дөньясына гүзәллек ханымнар белән Динә Исамдинова аралашты. 8 март иң якты, иң кыяшлы бәйрәмнәрнең берсе. Алар элемтә урнаштыра, халыкка мәгълүмати ярдәм күрсәтә, яңа компьютер программаларын уйлап таба, IT белгечләр әзерли. Хезмәтләрендә генә түгел, гаиләдә дә алдынгылар. Татарстан президенты бүген әлеге гүзәл затлар өчен югары бәяләде. Сез төрле өлкәләрдә уңышка ирешәсез, якыннарыгыз турында кайгыртасыз, гаилә җылысын, мәхәббәтне кадерләп саклыйсыз. Кадерле хатын-кызлар, эшегездә зур уңышлар, тормышыгызда бик күп шатлыклар телим. Бәхетле һәм сәламәт булыгыз. Еще раз поздравляю. Вашу поддержку сотрудница МФЦ, а наш коллектив состоит из 97% женщин, чувствует всегда. Пандемия вакытында күп функцияле үзәк хезмәткәрләрнең эше аеруча мөһим иде. Халык QR-кодлар алырга чиратта торды, башка төр хезмәтләрдән дә файдалану туктатылмады. Бүген республика президенты фидакар хезмәте өчен Гөлфирә Гайнуллинаны медаль белән бүләкли. Ул Кама Тамагы районы күп функцияле үзәк бүлеге җитәкчесе. Анда 5 кеше эшли, шуның берсе генә Ират. Районда тынычрак булды инде ул шәһәргә караганда. Бөтенесе шул көнне алып, үзләренең эшләрен башка бит әле QR-код белән генә түгел, башкалары да баранда услугалар, аларын да кабул итеп, муниципаль услугалары менә хәзер эшләп өйрәнеп ятабыз. 1 апрельдән китәчәк ул безнең. Халидә Гафиятуллина 34 ел Биектау районында хат ташучы хезмәтендә. Эш күп, ләкин аны яратам, авырлыгын сизмим ди ул. Узган елдагы халык санын алу эше нәкъ менә почта хезмәткәрләре җилкәсенә төшә. Президент кулыннан бүләк алу Халидә Гафиятуллина өчен зур горурлык. Шант табылмый. Минем белән түгел шикелле. Мин эшкә кергәндә трактор белән почталар киләдер әле безгә. Хәзер инде машиналар киләләр. Хәзер уңайлырак инде, эше күп инде бәрабәр. Бүләккә Ольга Новикова да лаек. Ул 30 ел кичектергесез ярдәм чакыру хезмәтендә эшли. Пандемия бу өлкәдәгеләр чыдамлыгын да сынады. И сейчас мы работаем на всю республику. Хәзер республика күләмендә генә түгел, бөтен Россиядән чакырулар кабул итәбез. Кеше кайда гына булмасын, безгә шалтыратса, мәгълүматны шул төбәктәге кичектергесез ярдәм күрсәтүчеләренә җибәрәбез. Республикада барлыгы бу тармакта 20 меңнән артык кеше хезмәт куя. Шуларның 12 мең ярымга якыны гүзәл затлар. Мәгълүмати технологиялар өлкәсендә эшләүчеләр генә 1000 ярымнан артык. Яңа хезмәтләр барлыкка килгәч, халыкка кирәк аңлатырга, дөрес квитанция чыксын, кеше аңласын, нәрсә өчен түли икән. Президент, цветы, медаль это. Президент, чәчәкләр, медаль, төш кебек. Безнең тырышлыкны бәяләгәннәр өчен бик рәхмәтлемен. Студентларыбыз югары дәрәҗәдәге белгечләр булып чыга. Республика предприятиеләрендә аларга ихтыяҗ да бар. Бүген алар алдында компьютерда элемтә урнаштыру өчен җиһазлар, хатларда түгел, ә чәчәк бәйләмнәре. Иртәгедән бу гүзәл затлар кабат цифрлы дөньяга кайтачак. Динә Исамдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Татарстан хатын-кызлары үз эшен электрон сәүдә мәйданнарында күбрәк алып бара башлаган. Хәзер маркетплейсларда 1000 туташ ханым үзе җитештерганны сата. Бу андагы барлык эшмәкәрләрнең 40% дигән сүз. Узган ел алар 1 миллиард сум акча эшләгән. Бу хакта бүген журналист хатын-кызларга Яшелүзән районында маркетплейсларның логистика үзәгендә сөйләделәр. 2022 елда электрон сәүдә итүче хатын-кызларның саны 5 тапкырга арткан. Күбесе кием салым, үй һәм бакча кирәк-яраклары белән сәүдә итә. По итогам прошлого года у нас было... Былтыр үз продуктларын маркетплейс аша сатучы 3300 эшмәкәребез бар иде. Хәзер алар 23000, табыш күрсәткече 25 миллиард сум. Ул зур түгел. Эшмәкәр беренче елын гына эшләгәндә хаталар җибәрергә, әйләнеш тиз арада артмаска мөмкин. Табыш зур булсын өчен тәҗрибә тупларга кирәк. Стремительно обороты, то есть необходимо наработать тоже свою некую практику. Лениногорскида район хастаханасы табибларына карата кузгатылган җинаять эше буенча суд утырышлары дәвам итә. Үзәк хастаханәнең 3 белгече пациентның сәламәтлегенә җитди зыян китерүдә һәм ваемсызлыкта гаепләнә. Җинаять эше мәгълүматына караганда 5 ел элек аягы имгәнеп, Юрий Тимошенко медицина учреждениесенә эләгә һәм шуннан 2 аяксыз кала. Тикшерүчеләр сүзләренчә, операция вакытында бер табиб эчкән була һәм пациентка анестезия ясаганда кыенлык килеп чыга. Бу үз чиратында арка мие некрозына китергән булырга мөмкин дип саныйлар. Соңгы утырышта билгеле булганча пациентның бер авыруы булган һәм ул аның турында табибларга әйтмәгән. Әмма зыян күрүче хикмәт анда түгел дип бара. Суд барышында тагын нәрсәләрне ачыкладылар. Филүзә Хәмидуллина материалы. Боль непосредственно от того, что проколы были иглой, или же когда содержимое раствор вот этот вводился, получается. Вот этого я уже не чувствую, это честно. А это уже не чувствую. Утырыш зыян күрүче Юрий Тимошенкодан сорау алу белән башланды. Гаепләнүчеләр Лениногорский үзәк хастаханәсенең 3 табибы, анестезиолог Сергей Гритнев, травматолог Рөстәм Темралиев һәм ул вакыттагы травматология бүлеге башлыгы Фәргать Талипов. Җинаять эше материаллары буенча травмпунктка аягын сындырып эләккән Юрий Тимошенко алар ваемсызлыгы сәбәпле 2 аяксыз кала. Это было 20. Бу 2017 елның 21 гыйнварында булды. Мине шул көнне үк хастаханәгә яткырдылар. Юрий Тимошенко сүзләренчә берничә көннән соң Елизаров аппараты кую буенча аңа операция ясыйлар. Анестезиолог бу вакытта исерек иде дип бара ул. Ахыр чиктә аңа анестезияны башка табиб куя. Скажите, у вас сразу получилось? Да, с первой попытки. Әйе, мин беренче тапкырдан ук куйдым. Әни өчен Гритнев эшли алмаган әйтеп булмый. Һәр очрак төрлечә бит. Я вот так сидел. Алар минем артта нидер сөйләштеләр. Нигъмәтҗанов Гритневтан син тагын адекват түгелмени дип сорады. Әлеге хәлләр арка миенең некрозына китерә аламы, аякларсыз калу шуның белән бәйлеме? Мәхкәмә әнә шуны ачыкларга тырыша. Табиблар үз гаебен танымый. Абсолютно никаких комментариев. Дәүләт гаепләүчесе әйтүенчә, Юрий Тимошенкога арка мие анестезиясе алырга ярамаганда, чөнки пациентның үзенчәлекле авыруы булган, тик ул бу хакта табибларга әйтми. Принимающий врач спрашивал вас? Нет, ничего не спрашивал. Давайте скрывали бы. Кто скрывал? Как я могу это скрыть, если я лечился у нас в Лениногорске? Бүген неврология бүлеге җитәкчесеннән дә сорау алдылар. Аңа Юрий Тимошенко аякларын сизми башлагач эләгә. Суд материаллары буенча табиблар операциядән соң пациентта неврология тайпылышларын сизеп ала, әмма вакытында неврологка мөрәҗәгать итмиләр. Скажите, какой порядок получается, когда человек к вам поступает, его в тот же день осматривают, или же вечером его к вам перевели и на следующий день, то есть как это? Нет, пациент осматривается в любом случае сразу при поступлении. Конечно. Утырыш 3 сәгатьтән артык барды. Табиблар эш барышына аңлатма бирүдән баш тартты. Ничего, поскольку сегодня только начали допрашивать. Мы считаем то, что... Без әлдә үз позициябызда калабыз. Рөстәм Темралиевның гаебе юк, ул травматолог. Арка миенә бернинди дә йогынты ясый алмый. Аны сәламәтлеккә җитди зыян күрүдә гаеплиләр. Они также пытались сослаться. Гаепне бүген дә Юрий Тимошенконың элеккеге авыруларыннан сылтарга җыендылар, әмма медицина учреждениялары моны кире какты. Бүген судта чыгыш ясаган табиб Нигъмәтҗанов та аяксыз калу белән бу авыруларның бәйләнеше аз булуын әйтте. Әгәр табибларның гаебе расланса, аларга 5 елга кадәр иректән мәхрүм ителү яный. Киләсе утырыш 13 апрельгә билгеләнде. Анда шәфкать туташларыннан, зыян күрүченең туганнарыннан сорау алачаклар. Шулай ук Юрий Тимошенко хастаханәгә эләккән көнне кизе торган табибларны да чакырачаклар. Лениногорскидан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанның кайбер интернет басмаларына киберһөҗүм ясалды. Көннең икенче яртысында реальное время һәм бизнес онлайн сайтлары эшләмичә торды. Беренчел фаразлар буенча һөҗүмнәр чит илдән, аерым алганда Америка Кушма Штатлары һәм Нидерландлардан ясалган. Хәзер белгечләр проблеманың сәбәпләрен ачыклый, моның нигә эшләнүе билгеле түгел.
Алар теләктәшлек белдерә һәм бердәмлеген күрсәтә. Казан авиация заводы коллективы Россиянең Украинадагы махсус хәрби операциясе буенча ил күләмендә бара торган теләктәшлек акциясенә кушылды. Хезмәт коллективының 100ләп хезмәткәре цехларының берсендә җыелды. Алар кулларына хаклык безнең белән Россия солдатларына теләктәшлек күрсәтик һәм үзебезнекләрне ташламыйбыз дигән плакатлар тоткан иде. Наша страна отличалась тем всегда, что умела держать удар. Казан авиация заводында бүгенге иртә башка төрле башланды. Гадәттә станоклар артында торган хезмәткәрләр плакатлар тотып бергә җыела. Максатлары Россия солдатларына теләктәшлек белдерү. Когда политика двойных стандартов переходит уже на людей. Кешеләргә куркыныч яный башлагач түзеп утырып булмый, сөйләшеп кенә уртак фикергә килеп булмавын аңлагач, ил җитәкчелеге тарафыннан махсус хәрби операция үткәрү карары кабул ителде. Еллар дәвамында Донбасста куркып яшәгән кешеләрнең яралары һәрберебезгә кагылды. Наша крепкая армия является основой целостности. Безнең көчле армия илебезнең куркынычсызлыгын тәэмин итә, җәмгыятьне саклый, ил өчен мөһим бу вакытта. Без бердәм булырга тиеш. Сергей Мансветов заводта 50 елга якын эшли. Ил тынычлыгының никадәр мөһим булуы аңа Бөек Ватан сугышында катнашкан әтисе сөйләгәннәрдән үк кирип калган. Наша сейчас сила в том. Хәзер безнең көчебез бер фикердә булуда. Бердәм булмасак, илебезгә куркыныч яный. Безгә кагылмас әле дип уйлау дөрес түгел. Бөек Ватан сугышы елларында заводта легендар П-2 очкычларын җитештергәннәр. Ул елларда биредә хәзерге хезмәткәрләрнең күбесенең әби бабалары эшли. Шуңа да алар туган илне яклауның ни икәнен яхшы аңлый. Акциядә 100гә якын кеше катнашты. Мы, безусловно, поддерживаем нашего президента. Мин Украинада махсус хәрби операция уздыруны хуплыйм. Илебезнең хәрби көчләре куелган максатка ирешер дип ышанам. Другого выхода просто не было. Башка юл юк иде. Безгә үз илебезне, Донбасс халкын коткарырга кирәк. Казан авиация заводы Европа берлегенең санкцияләр исемлегенә эләкте. Җитәкчелек коллективка эш урыннары сакланачак, завод каршында торган барлык йөкләмәләр дә үтәләчәк дип белдерә. Илгиз Шәкүров, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Россиягә карата санкцияләр кертелгәнлектән ил хөкүмәте бизнес өчен өстәмә ярдәм чаралары турында игълан итте. 10 марттан башлап ел ахырына кадәр эшмәкәрлекне план буенча тикшерү туктатыла. Шулай да искәрмә бар. Бу кешеләрнең гомеренә куркыныч янаган очракларга кагылмый. Моннан тыш кече һәм урта эшмәкәрлек вәкилләренә ташламалы кредитлар программасы өчен өстәмә 6 миллиард сум бүленәчәк. Мондый ярдәмне бизнес хезмәт хакын, аренда һәм коммуналь түләүләр өчен куллана ала. Тиз түләү системаларының файдаланучыларга компенсация программасы айтыла. Моның өчен өстәмә рәвештә 500 миллион сум каралган. Авыл хуҗалыгы оешмаларына ташламалы кредитлар гамәлдә кала. Моның өчен федераль бюджеттан 5 миллиард сум бүленәчәк. IT-компанияләр 3 елга табыш салымыннан һәм тикшерүләрдән азат ителә. Шулай ук отышлы шартларда 3%-тан артмаган ставка белән кредит алырга мөмкин. IT-компаниядә эшләүче белгечләр 27 яше тулганчы хәрби хезмәткә чакырылмаячак. Бүген Россия хөкүмәте рәисе орынбасары Марат Хөснуллин төбәк җитәкчеләре белән киңәшмә үткәрде. Катлаулы икътисади шартларда төзелеш тармагында эшне оештыру мәсьәләләренә тукталалар. Төп максат төзелешне киметмәү, бу юллар салу, капиталь ремонтка кагыла. Ипотека программалары буенча ярдәм дәвам итәчәк. Төзүчеләргә булышлык йөзеннән кредитлар буенча процент ставкаларын субсидияләүгә кагылышлы чаралар әзерләнә. Төзелеш тармагы үсешенә йогынты ясаячак тәкъдимнәр Дәүләт Думасына кертелгән инде. Марат Хөснуллин төбәк җитәкчеләренә төзелешне дәвам итәргә, эшне контрольдә тотарга чакырды. Шулай ук торак коммуналь хезмәтләр өчен түләү зур булган очракта субсидия бирелергә тиешлегенә игътибар итте. Ряд регионов принимали свои решения по более низкому порогу оплачиваемости. Айрым бер төбәкләр түләү күпмедән артмаска тиешлеге буенча карар кабул иткән иде. Субсидияләрне вакытында бирергә кирәк. Халык аларны алып коммуналь хезмәтләр өчен түләргә тиеш. Моңа җитди карарга кирәк. Түләмәүчеләр арткан очракта ремонт тукталырга мөмкин. Төзелеш өлкәсенә килеп чыккан хәлгә карата нинди фикердә? Бу сорауны biz эшмәкәр төзелеш оешмасы җитәкчесе Динар Миннәхмәтовка бирдек. Минемчә, бу ограничениялар менә бу безнең санкциялар беренче ел бара бит инде шулай бит. И вне зависимости менә бу ситуация карата, ул санкциялар барыбер булыр иде. Хәзерге вакытта мин бу решениене безнең государство белән булган решениене рушайтканда поддерживать итәм. Чөнки бүтән төрле булмыйдыр. Мин алар уйласам үзенең балалар турында, внуклар турында. Бу дөрес решение. Моментка карасак, менә бу көнгә ул возможно бик авыр решение.
Донбасстан күченергә мәҗбүр булучыларны Татарстан әле 2014 елда ук кабул иткән иде. Ул вакытта күченеп килүчеләрнең берсе Матеклар гаиләсе. Светлана ханым әле дә Баулыда яши. Район мәдәният йортында тегүче булып эшли. 8 ел эчендә Татарстанны якын иттем, кире китмәдем ди ул. Донбасста ире калган, андагы хәлләрне телефон аша белешеп тора. Бүген гаилә нәрсә турында хыялланып яши. Филүзә Хәмидуллина репортажы. Мне очень нравится этот город, тихий, спокойный. Светлана Матека Баулының мәдәният йортында тегүче булып эшли. Бутафор реквизит цехындагы барлык костюмнар да аның кулы аша уза. Баулыга ул 2014 елда Донбасста атышлар башлангач күченергә мәҗбүр була. Әле дә көненә берничә тапкыр Донецкта туган илен сакларга калган ире белән телефон аша сөйләшеп торалар. Алло, да, привет. Да, привет. Привет, как там город? Да нормально, потихонечку живем. Донецкта 8 ел элек башланган хәлләр турында сөйләгәндә ул елый башлый. Йокысыз төннәр, бертуктаусыз атыш, ябылган мәктәпләр, кибетләр. Сбрасывали тепловые ловушки. Өстен бомбалар төшә, төннәрен күккә караган сайын куркыныч иде. Аннан шәһәрне утка тоттылар. Үзе моны күрмәгән кеше безне аңламыйдадыр. Бик куркыныч хәл. 2014 елда 1 сентябрьгә мәктәпләр ачылмаячагын белгәч, гаилә аннан китергә карар кыла. 2 улын һәм әнисен алып Светлана башта Матвеев курган лагерына юл тота, аннан поезд белән Татарстанга. 3 недели мы ждали, то есть постоянно. Без эвакуацияны 3 атна көттек. Атыш вакытында бер кая да бармыйм дип чемоданны кире бушата идем. Атыш башлангач яна юлга җыйнайдык. Баулыга килеп җиткәч, балалар лагерына урнаштырдылар. 56 кеше идек без. Аннары Светлана Баулының аграр күлиятенә тегү түгәрәген алып баручы булып урнаша. Соңрак тулай торактан бүлмә бирәләр. Уллары мәктәпкә китә. 2 ел элек хәл бераз тынычланды дип, уллары әбиләре белән туган якка кайтып киткән була. Я отвезла детей и маму. Мин аларны Донецкка озата бардым, әмма үзем Баулыга китәм дидем. Монда минем һөнәрем кирәгрәк. Эшемне бик яратам. Улларым белән көндә сөйләшеп торабыз. Алар бирешә торган түгел. Донецк халкы көчле ул. Светлана Павловна без рәхәтләнеп үзебезнең гаиләбезгә кабул иттек. Ул бик тырыш, креатив кеше, безгә бик күп идеялар тәкъдим итә. Монда килгәнче Светлананың Татарстан турында ишеткәне дә булмый. Хәзер инде татар телендә аңлый башлаган. Полноценно я еще не говорю. Әлегә сөйләшә алмыйм, әмма бөтен сүзне дә аңлыйм. Эштәге кызлар миңа тәрҗемә итә, аңлаталар. В разговоре, то есть они что-то по-татарски, потом вспоминают, что вот я рядом, начинают переводить, о чем они говорят. Хәзер туган җирендә тынычлык урнашуына өметләнеп яши. Там просто как раковая опухоль развивается. Украинада бу хәлләр яман шиш кебек. Әгәр вакытында туктатмасалар, ул тагын да җәйләшәк. Очень надеюсь, что уничтожат националистов на Украине. Аның иң зур хыялы имин тормышка кайту. Главное для меня сейчас здоровье и безопасность моих детей, моих близких. Баулыдан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Украинадагы махсус операцияның бүген 8-нче көне шоу-бизнес вәкилләре, спортчылар, сәнгать әһелләре аңа карата үз фикерен җиткерә тора. Әйдәгез мәдәният өлкәсендә эшләүчеләрнең фикерен тыңлыйк. Есть вынужденные меры. Чтобы наступил мир, порой, как в хирургии, когда метастазы, когда надо вовремя вмешаться, даже я считаю, что мы уже опоздали. Если мы это сделали бы раньше, потому что это братский народ. И кучка марионеток, которым диктуют там с Америки, люди, у которых нет настоящей истории, нет высокой культуры, общество, которое разлагается. А мы великий народ. И мы не можем позволить, чтобы над нашими собратьями издевались. 8 ел буе бит ЛНР ДНРны бомбиттеп тордылар. Безнең дусларыбыз анда яши. Алар подвалларда яттылар 8 ел буе, көн сайын. Ә хәзер Украинада шушы спецоперацияны башлагач, бөтен илләр шуны яклаучы илләр күтәргән булалар. Сорау, шундый фейклар чыгаралар. Ә кая булганнар алар ул вакытта? Берсе бер белми. Шуңа күрә мин әйтер идем үзебезнең Россия кешеләренә. Кирәкми теләсә нинди фейклар чыгарган, нәрсәләрне уйлап чыгарга. Әгәр дә безне бомбиттә башласалар, алар да ләгә шушы ук бомбишкага. Аллага шөкер, безнең президентыбыз Владимир Владимирович Путин башлады үзенең операциясын. Һәм без аны төрле яктан хуп күрәбез, яклыйбыз. Һәм без аныңга өметләр баглыйбыз. То, что сейчас происходит, я еще раз хочу сказать, что сегодня очевидно, что это должно было произойти еще раньше. И наша задача на этом фоне консолидироваться,
Информационная война и санкционная на то и существует, чтобы нас всех разобщить, посеять между нами сомнения и недоверие к руководству, недоверие к тому, что делает сегодня руководство. Нам стоит как раз думать об этом, о том, чтобы мы, собравшись, как всегда делали русские в самый сложный период истории, выдержали тот напор, который сейчас на нас оказывает западный мир, и вышли оттуда более сильными. Казанда яшәүче Кадыровлар гаиләсенә көтмәгәндә кайгы килгән 15 яшьлек кызлары Илмирага лейкоз диагнозы куялар. Ул көннән-көн хәлсезләнә. Дәвалану курслары узса да алга китеш юк диләр. Әтиәнисе бөтенләй соңга калмыйк дип Төркия клиникасына мөрәҗәгать итә. Алар кызны кабул итәргә әзер, тик тиешле сумма җыелып бетми. Кадыровлар башка чара калмагач, ярдәм сорап тамашачыларыбызга мөрәҗәгать итә. Илмира инде берничә көн ашамый кыса, хәле юк диянисе. Февраль айында буыннары авырта башлаган. Сызлануга түзәллеге калмагач, укол ясыйм ди. Кызның хәле узган ел начарайган. Сау-сәламәт бала тиз арада хәлсезләнә башлый. Берничә тапкыр аңын югалта. Шуннан әнисе Айгөл ханым аны табибларга күрсәткән. Анализлар бирәләр. Лейкоз булуы ачыкланган. Анда да өметем өзелмәде. Көтеп тордым, бәлки ялгыштыр ул. Менә 2 мартта пункция деген анализны алдылар инде, сүйектен алалар, позвоночниктан. Обетанцияның диагнозы билгеле булды 100% инде. Шуннан соң дәвалау курсы билгеләнә. Химиотерапиясы узалар. Озак кына хастаханәдә яткач, октябрь айында өйләренә кайтаралар. Әмма Илмираның хәле яхшырмый. Укуын өендә дәвам итә. Рәсем ясарга ярата. Хәзер ул 10нчы сыйныфта. Хәле булганда укырга тырыша, потому что менә 10нчы класс, 11дә ЕГЭ була. Әзерләнергә тырыша. Но менә химиотерапиядан соң бик проблема башлана, бүтән яктан хәтер, вообще хәтер юк. Менә бер көнне укый информацияны, икенче көнне онытырга может. Химиотерапия менә шулай последствиялары менә. Но барыбер тырыша хәл булганда. Укытучылар бик ярдәм итәләр, задание җибәрәләр. Әнисенең кызы ничек тилмерүен күреп йөрәге әрни. Танышлары Төркиягә барып дәваланып кайткач, алар тәкъдиме белән шунда мөрәҗәгать итәләр. Анда булышырга ышандырганнар. Тулы тикшерү, канын чистартырга һәм тернәкләндерү курслары үткәрү каралган. Тик моның өчен $23,000 кирәк. Бу якынча 2 миллион сумнан артык. Лечениене Казанда алдык инде. Безнең врачлар барлык эшли алган дәвалауны бирделәр. Хәзер инде безнең бер өмет менә Төркиягә барырга. Ләкин сума бик зур и безнең гаиләгә авыр җыерганы. Шуңа күрә ярдәм итә алсагыз, зинһар ярдәм итегез, чөнки минем Эльмирага булышасым килә, ярдәм итәсем килә. Эльмира киләчәктә медицина университетына укырга керергә, табиб булырга хыяллана, әмма әлегә аның үзенә ярдәм кирәк. Шулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда язгы ташуга әзерләнәләр. Казанның Борисково, Мирный, Әмәт, Атар, Кукушкина бистәләрендә 600 йортны су басу куркынычы яный. Хәзер әлеге торак пунктлардан кар чыгару белән мәшгульләр. Узган тәүлектә генә Башкаладан 9000 тоннага якын кар түккәннәр. Идел буй районының 1 май бистәсендә яшәүчеләр хәзер көннәр кисәк җылытмасын иде дип тели. Чөнки бердә узган ел дистәләгән йорт хуҗасына зур зыян килде. Район хакимияте быел да әлеге хәл кабатланмасын өчен нинди чаралар күрә? Руслан Хөснетдинов материалы. Куркыныч белән көтәбез. Карлар күп, әле мартның башыгына. Вәсимә Исламова 1 май бистәсендә 10 елдан артык тора. Монда Бутырская, Железняк һәм Майский урамнары киселешендә яшәүчеләр һәр язны куркып каршылый. Быел кар күп булгач, аеруча борчылабыз диләр. Өйләргә, хайваннарга кемнәрнең кышлары бар, аларда бик күп зыяннар күрделәр үткән елларны, башка елларны. Быел инде бәлки Алла берсә булмастыр дибез. Тракторлар эшләй, карларны чыгарып барсалар, менә монда карлар бик каты килгән, менә аларны бүген чыгардылар. Вәсимә Исламованың күршесендә яшәүче Гадел Гәрәев та көннәр кисәк җылытса, су басыр инде дип кайгыра. Топление было, овраг вышел из берегов. Казанның 1 май бистәсен ел сайын су баса. Узган ел хәтта дистәләгән йортлар зыян күрә, халык түбәләргә хәтле менеп утырган. Быел бу хәлләр кабатланмасын өчен
Канауның 1 чакрымга сузылган юлын киңәйтергә һәм чистартырга булалар. Канауны зурайту өчен 5 берәмлек техника һәм 7 эшче җәлеп ителгән. Моңа кадәр аның агым юлы тыгылган була. Хәзер иңе 2 метрга кадәр җитәчәк. Агачларның ботакларын кисәләр, чүп-чардан чистарталар. Бистә халкы бу эшне инде күптән башкарга кирәк иде ди. Канал янында агачлар өсте су үсемнәр белән тулды. 10 ел элек тә су агу юлы тар булгач көчле ташу күзәтелде. Аны шул вакытта ук тәртипкә китерергә кирәк иде инде. Бүген 1 май бистәсенә кар чистарту өчен авыр техника иртәнге сәгать 8-дә үк килә. 20 машинадан артык кар тиеп түгәләр. Канал янәшәсендә законсыз төзелгән шәхси корылмалар сүтелә, ярлар ныгытыла. Кар сулары Кабан күленә агып төшәчәк. Һәр көнне контроль астында тотабыз. Һәм безнең шәһәр халкы фикер алышабыз. Бу елда без бу бистәсендә яңа проект оештырабыз. Экология министрлыгы белән һәм безнең подрядчылар йортларга су кирмәячәк. Соңгы елларда Татарстанда 200-дән артык авылны су басу куркынычы яный иде. Күбесенчә бу һава торышы кисәк үзгәреп, кар сулары җиргә сеңәргә өлгермәү сәбәпле килеп чыга. Быел Казанның Вахитов һәм Идел буе районнарында гына 600 йортны су басарга мөмкин. Бу Борисково, Мирный, Әмәт, Атар бистәләре. Хәзер аларның барысында да яңгыр кыюларының рәшәткәләрен чүптән чистарту белән мәшгульләр. Руслан Судинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Яз килүен беренчеләрдән булып җәнлекләр сизә. Казан зооботаника бакчасында кышын йокыга талган аю уянган. Беренче язгы кояш нурлары аларга оңай тәэсир итте ди белгечләр. 20 яшьлек Фома 4 ай йоклаганнан соң өненнән әле генә чыга. Кәефе күтәренке, теләп ашый һәм уйнарга тели икән. Калган җәнлекләр ак аю, янутлар, кош-кортлар йокыга талмасалар да яз аларга да тәэсир итә. Мәсәлән, мараллар март-апрель айларында мөгезләрен салалар икән. Әлегә аларны барып күрү мөмкинлеге юк, чөнки бинаны төзекләндерү япканнар. Әлегә менә шундый яңалыклар, исән имин булыйк. Сейчас правильно отдыхать у себя. Климат свой, родная среда, настоящий комфорт, все экологично. Все вопросы решат при мне лично. Медицина, бассейн, лечение подобрано. Здесь лучшие кадры персонала собраны. Телефон 386398. Здоровье и силы обратно привозим. Санатории компании Татнефть. Курс на здоровье. Я прошла обучение на категорию D в автошколе автотранспортного предприятия. Тут я нашел новых друзей и получил востребованную профессию. Теперь у меня достойная зарплата. Предприятие сразу предоставило мне место в общежитии. Внеси в свою жизнь стабильность, принося пользу людям. Сафин диджей Радик сезнең шәһәрдә. 20 март Балтач, 21 Питрәч, 22 Арча, 20 Әтнә, 25 Саба, 27 Кукмара. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Антициклон йогынтысында җөмһүриятебездә явым-төшемнәр көтелми, температуралар берничә градуска күтәрелә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы көн 1 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, температура 0 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава 1 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемсез, температура 0 градус тирәсе. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә болытлы 1 градус салкын. Чистә Нурлатмамадышта явым-төшемнәр көтелми, температура 0 градус. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен сак булыгыз. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Миндә артроз. Протез кыйммәт булса да, туры килмәде. Шул сәбәпле мин доктор Остка килдем. Хәтта авыр формадагы артроз вакытында да буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Тик кызганыч, доктор Остка соңрак килдем. 2 буында исән булыр иде. Санчи иммунитетны ныгытырга һәм көч кертергә ярдәм итәр. Кан әйләнешен яхшырту сыйфаты булганга, Санчи бөтен организмга уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны җайлы, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, хәл кертә.
Санчының файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармленд аптекаларында сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8 927 236 71 75. Сайты sanchi.rf. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, температура көндез 0 градус тирәсе, җил төньяктан уртача тизлектә, атмосфера басымы теркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.